Зәлия белән Зифа Зиннуроваларны сәламләп, алар белән әңгәмә корырга булдык. Кызлар, саумысыз? Сәлам, тарам! Сәлам. Кызлар бәйрәм белән сезне. Бүген нинди бәйрәм икән беләсезме? Әйе, балаларны яклау көне. Шул уңайдан безне Шаян ТВ да үз бүләкләрен әзерләп калдырды сезгә. Ярыймы? Рәхмәт. Бүген нәрсәләр эшләргә җыйнас әти-әниләрегез белән? Әйтегез әле шуны. Бүген бәлки алар безгә бүген 24 сәгать әйе диячәкләр. Сезнең бүтән сорауларыгызга да әйдә моны эшлә, тегене алып бир дигәнгә бүтәнесенә әйе кызым дип торачаклар, шулаймы? Бәлки. Әйбәт. Ә менә дөресен генә әйтегез әле, Зифа, әйтсиннән сорый әле, бала булу рәхәтме? Рәхәт. Нәрсәсе белән? Уйнау, йоклау. Уйнау, Ә йоклау, балалар бүтән бакчасына кирәк. йөрергә яратасыңмы син? Шулаймы? Ял итәргә. Ял итәргә? Чөнки уянырга кирәк. Иртән торулары авыррактыр инде, әйме? Димәк, син кичтән соң ятасыңдыр. Булгалыймы, булгалый. Менә кызлар, сез инде үзегез дә үрнәк кызлар, ә менә әти-әниегез сезгә кемне үрнәк итеп күрсәтә? Менә булай эшләргә кирәк, менә моннан кебек эшләргә кирәк дип әйтүчләр. Бу абый, бу апа кебек булырга кирәк. Зифага мине үрнәк итеп китерәләр инде. Ә миңа әти-әнидер инде. Синең өчен Синең абый апаң юк әле, әйме? Әфәрин, әйбәт җавап. Ә менә бала булу рәхәт диде Зифа, Зәлия, сиңа бала булу ошыймы әле, яки инде синең кирәк зур үсеп җитәсең киләме? Миңа ошый бала булырга. Чөнки рәхәт, сиңа эшкә барасы юк. Ничек юк инде? Акча эшлисе юк. Ничек юк инде? Син бүген көндә рәхәтләнеп акча эшлисең, күз тимәсен, субханалла, чөнки син мультфильм тавышландырасың. Әйе. Ул бит инде эшкә йөрисең. Әмма ләкин аларга һәр көн йөрисә, ә безгә ял бирәләр анда әзгенә. Ә менә үскәч кем булырга хыялланасың, Зәлия? Башта Зәлиядән сорыйбыз, ападан, аннар синнән, Зифа. Үскәч, я алып баручы, бәлки җырчыдыр әле. Субханалла. Икесенең берсен сайлыйсың, идеме, Зәлия? Зифа һөнәр кирәкми, ул ял итә дә йоклый. Табиб, яки пожарный. Шулай ук бик кирәкле һөнәрләр сайлагансың. Ә ни өчен табиб? Акалар ясарга. Ә ни өчен пожарный? Пожарный кем икән беләсеңме син? Кем ул? Янгын сүндерүче. Дөрес. Ә ник пожарный алайса табиб икәне аңлашылды, укол ясарга телисең? Ә ни өчен пожарный? Янгын сүндерүче ягъни? Янгын сүндерүче. Анысын әле уйлап бетермәгән. Әти-әни белән яраткан шөгылегез, иң яратканы, нәрсә эшләргә яратасыз әти-әни белән? Уйнарга. Нинди уен? Лото яратабыз, шашки яратабыз. Домино. Әйе, домино бик кызык. Ә нинди тапшыруны яратып карыйсыз, әйтегез әле шуны. Бүтүнүсүн дә инде Менә Шаян ТВ каналындагы бүтүнүсүн дә яратам. Айыруча нинди тапшыруны яратып карыйсыз? Айыруча Маша белән аю. Мультфильм. Әти һәм мин тапшыруындыр мөгаен. Әйе. Менә шул Маша белән аю дигәннән син бит инде Машаны тавышландырасың, Зәлия, без бик шатбыз. Моның өчен дөресен генә әйт әле, үз эшеңне карыйсыңмы һәм үз эшеңнән канәгатьме син? Әйе, мин үз эшемне карыйм. Әти-әни белән, Зифа белән һәм канәгать мин. Зифа, ә сиңа әти һәм мин тапшыруында катнашырга ошыймы һәм ошаса нәрсәсе белән ошый? Ошый. Ошыймы? Ә нәрсәсе белән ошый? Уйнау. Сиңа авыр түгелме анда съемка вакытында режиссер апалар, абыйлар, оператор абыйлар ырышмыймы сине? Барысы да әйбәтме? Тәртипме? Кызлар, хәзер менә балаларга иң еш бирелә торган сорау. Ул сорауны без беребез дә яратмыйбыз әлбәттә, ләкин бирәм. Кайсыгыз кемне күбрәк ярата? Әтинеме, әнинеме? Әтине. Зәлия. Монда баланс булыр өчен миңа калса Зәлия әнине дип әйтергә тиеш. Әтине дә әнинде. Әтине дә әнинде дә бер тигез. Субханалла, әти кызлары булып чыктылар булар. Кызлар, тагы ниндирәк сорау бирә икән сезгә? Бәлки
Siz bizga so'rov berarsiz. Mana Zaliyani olib borishni bo'lasi kelar. Zeliha, mana bayram o'ng'ayından biz sizni bayram bilan qutlab, endi mana bo'laklarni hazırlab qo'ydik. Siz bit olib boruvchi bo'lasiz keladi deding. Shulay bit olib boruvchi yajirshi deding. Mana hozir o'zingni manzara topshirig'ini olib borish deb ko'z oldina keltira olasing, ham bizga so'rov bera olasing. Rahmat. Так. Olib boruvchi bularga og'irmi? Nechada turasiz? Ishga borib yetirga og'irmi? Ham bolalar bilan ishlavi og'irmi? Bunda so'rovlar bek ko'p ko'rinib tura, ul bo'lashaq olib borishi. Ayta olmasina boshla. Javob beralam. Anga ishga boruv og'ir o'lgilsanga qala. Anga bolalar bilan ishlavi og'ir tugil. Ham narsa ishga kelib yetuv avansiz yigildi. Ham o'zi uchun beklik yarata. Dirish javob berdimmi? Siz qanaqatmi? Iya. Rahmat. Qizlar, tog'in bir qat sizni bayram bilan biz sizga ko'ngilli bayram kunini tilab qolamiz. Ali studiyada ko'p taqdirlar uchrashirmiz ola bilsam. Atiyaningizga ko'p salom. Alар bugun sizga demak 24 soat bo'yi narsa deb aytib turashaqlar. Iya. Shullar. Rahmat, sog' bo'ling qizlar, yulduzlar. Sizning Mishkin dom muzeyida bo'lganingiz bormi? Bor. Yo'q. Yo'qmi? Bo'lmasa biz hozir birga shunda sayohat qilarmiz, yaraymi? Yara.